Көзілі күн елкізгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Arıganlar indi usak yaprakları, jey boyuna jilde tibrelip. Tizden жылы жерге түшіп сыланырлар, түшәк етіп, яқын тирәне. Хаваларда үш пішмақлы ямау. Турна каруаннары жыр-жырлап, сағыш құйып қанатлардан кетіп бара йыракларга. Неге екен көңілләрдә мұң ахаңнар туа шул шақларда. Августның матурда, мулда көннәре белән яшәдек. Безнең тапшырубыз чыгарылышта булганда инде сентябрь хөкем сөрәчәк. Башлыйбыз, кадерле дуслар, хәерле сәгатьтә дип эндәшәм, күзгә күз тапшыруын алып баручы һәм аны сезнең өчен әзерләүче мин Зифан Агаева. Зайлы ялдан соң яңа илһам, яңа дәрт белән күңелләребез сезнең өчен ташып, түгелеп кенә тора. Әйе, гомерләрне шулай барлыйбыз. Аш күзеңне, юм күзеңне дип әйтеп кенә. Язлардан җәйләргә, җәйләрдән көзләргә үтәбез. Әйтерсең дә поезд шаба, гомер уза. Бүгенге тапшыру героем да минем фикерләремә аваздаш күңеле белән килгән, илтифатлы, шәп шәхес, иҗатчы, хәтта мин аны моңдаш дип тә куркмыйча әйтә алам. Гомернең совет шырында бүгенгесен дә матур ваклап барган Мидхәт Мәҗит улы Әбделманов бездә кунакта. Мидхәт абый, кайнар сәлам юллыйм. Кәйфләр шәпме? Аллаға шөкер. Яхшы. Әйтәсе килә инде бик күпләр җырлары аша беләләр. Мин инде зарыктырмыйча таныштырып та якын айтасым килә. Инде Ришат Тухватуллинның Тургайы матур итеп клиплар дөнья күрде туган телдә. Шулай ук бик матур җырларыгызны Бәширә Насырова башкарды. Радик Юлъякшин, Ашыктырма гөбер һәм башкалары хакында үзегез әйтеп үтәрсез. Иҗатчы буларак та ерактанрак китсәк, 42нче ел. Ул бит инде гади генә ел түгел, 42нче ел. 45тә генә сугыш тамамлана. Шуның март айында якты дөньяларга килеп, сез инде бүгенгесе көнгә матур итеп килеп өлгәшкәнсез. Шул заманга кайтабыз. Благовар, Яныш авылы нинди гаиләдә туган икән Мидхәт абый? Мин Яныш авылында тудым. Әнием гади крестьянка, так. Былай шунда тудым, шунда үстем, так, 13 яшка тиклем мәктәпне тамамладым. Ну, бөтен балачакта ул заманның неен күрәсен күрдем. Шәнендә неттем гран буйларында урак белән урып ташладым. Утынында урманга барып кашкына шона тартып нетеп ташладым. Ул заманның димәк мехнәтләрен дә байтак татырга туры килә. Бу гаиләдә ничә бала булдыгыз? Бер үзем генә. Берәү генә. Соңыннан минем 53нче елны уже мен китәр алдыннан, китәр алдыннан сенкәш мегалыкка килде. Корален инде зак кына вакыт аралыгында тагын да бер бәби туган. Мидхәт абый, мин сезнең хакта белешмәләр алган вакытта шундый тукталышларда булдым. Сез инде мәктәпне читтән турып тамамлыйсыз. Аннары иң беренче чиратта Сибай профессиональ училищесына юл аласыз. Анда балта остасы һөнәрен үзләштерәсез. Бу кемнән килгән? Ни өчен шундый карар кылынды? Ул якка китәргә һәм балта остасы булырга. 7 классы бетердем дә, тамамладым да. Мені бұзау күтуіне неттілер. Күтушесі етіп? Күтуге тағайынладылар. Шыннан бір отна көттім. Екінші отнада менің бұзаулар таралдылар.
koysa koya bu bütünde meni ne terbiye Signal. tek signal evet. Kiterge kirek. Başka yol bilen. Azak kanallarına ne tapkınça netkençe Ömer nette niçakin bir 3-4 gün öttü tak. Şundan sonra ne dedim? Bu iş bilay varmaz. Mesela koya bu sadar meyan bitirge gerek. Başına itip tıgarga gerek. Şundan ne? Sibayga yazdım gariza yazdım. 8. sentyabr günü meyakilde ne Çakarov. Çakarov. Ya şu tüzüşçüler училищесine şoklanıp gittim. Yani bir telegreka verdi tak, yanı telegreka. 13 sene akşam verdi. Bana onlar benim ne ömür boyu istek olganlar. Aşkına gönül yaxşı putarga biz bir tuğanbız turmuş küterge Aşkınmağını kütsini şoğına Bəxtli bullar turmuş xoğuna Aşkına gönül tuğdaş yoğuna Birge yaşagan dostlar hakkında Aşkını ömür zayan etmesin İmanır bizni taşlap gitmesin İmanır bizni taşlap gitmesin Tüzүүчүлөр Хынари училищесine yol algansız. Mithat abay ömür boyu bizi tüzegen. Менә шуннан килгән икән ул. Ул БДУга килеп, шиттән торып, филология факультетын тамамлый. Ни өчен телгә, моңга тартылу идеме, йөрәктә нәрсәдер кыбырдап тора идеме, моңа тәргәч нәрсә булды икән? O zamanda til degan narsa o'qituvchi bizning neye bek talabchan shunday o'qituvchi. Mana agar shunday o'qituvchi bo'lmasa men bu tilni Ул кадәре яратып булмаган булыр иде. yaratib da ikkinchidan bek tiran Аңлап та. anlab da bo'lmagan bo'lar edi. Mithat абай, менә шул матур итеп белем алып, туган телгә тагын тирәнтен аңлар өчен максат куеп, якынаю һәм иҗат юлына килү. Минем әйтәсем килә, аның аралыгында әлбәттә җырларга матур итеп тукталырбыз. Хәлил апа белән булган тормыш. Аны кайда очрату булды икән? Менә шул бодулар тирәсендә түгел микән, башка җирдә микән, әйдәле? Әлләпә не былай булды. Сайлау нейне чакырдылар җыелышка агитаторларны. Менә шул сайлау җыелышта biz аны танышып китте. Мин әзрәксенгә калганым да. Ул миңа тотырды. Нәрсә дип әйтте икән шуны ишетәс килә? Ne yolkollar ne sanlap yürülerinde de şu ne derak Mithat абайга җитә калды. Күз атып алып, сайлап алып. Şundan ne tanış edip sen Озак кына дуслашып йөрелде микән, әллә тиз арада гаилә кырылды микән? 2 yıl yürüdük biz sen edip şulay. Кара әле, ул вакыт өчен сайлап бит. Biz azarek bir-birimize netip kına kup netip tegesen seta. Ничә ел бергә? 46 yıl birge Менә yaşadılar. алтын тойга кул изәр арагына калган. Uzaklan ne bilmem nasıl Allah Teala kurumda. Хисләр үзгәрдеме Mithat абай шул еллардагы Хәлил апага әллә тирәнәйде генәме? Ну, hürmet ona göre de üstte. Ул гайгач ни кирәк инде ул мәхәббәт хисләре? Ник аны сөйләп торасыз инде дип әйтергә мөмкиннәр. Шулай да Mithat абай нәрсә дип әйтер икән? Ул гайгач кирәкме яраткан хисләр, ярату хисләре? Ну, yaratу hisleri bulmaska da mümkün. Bir-birine göre de ihtiram, hürmet bulurga tiyir. İyi günü gün mena eliminde orta.
Митхат bir bala нишләп бер генә бер тик бала белән калмаган? Onsa Allah Teala kolunda. Оныклар ничә? Onu тоже берәү так. Кара әле бердә-бер сезнең традиция буенча килә икәнләр. Просто сәламәт булсыннар, илгә, халыкка, үзләренә изге булып гомер кичерсеннәр. Saf артыннан сафлар атлый, яшьлек җырын бердәм кабатлый. Төрле телдә, төрле төстә, бәйрәм белән Казанны котлый. Төрле телдә, төрле төстә, бәйрәм белән Казанны котлый. Универсиада, универсиада, бик күп илләрнең өмет бәйрәме. Очрашу кирәк, дуслашу терәк, сүнмәсен өчен яшәүнең яме. Очрашу кирәк, дуслашу терәк, сүнмәсен өчен яшәүнең яме. Митхат Мәҗитович, Совет җырының комсомолын партиясында бүтін булган баскычларында үткән кешесез. Ничек элек дигән сүз белән бәйле? Менә элек дисәң, шушы еллар хәтердә күз алдында пәйда була торгандыр. Комсомолда булганда мен уже Шиләбедә күзнәче пресс заводта, колесный цехта, шунда эшләдем. Слесарь булып краннар буенча раз. Минем хыялда торган краннар, шуларны мен көйләп йөридем та. Biz bek aktiv nitadırıq komsomolda bo'lganda. Mana subotniklar uyushtirib, onda metallomlar jeyib netib, ona tartib degan narsa kirishadirik. Mana agar kimdir qo'yar narsa bo'lsa, tartib ilvara shipmandan netibmi, biz onu сразу nitadırıq, yoqtirtadirik nida komsomolsk projektör degan bor edi. Şuna kişiga ortak nitelmedir, elege ışkınalmedir. Тизилештә участок җитәкчесе вазифасына үрләгәнсез. Аңа кадәр аралыкта менә шушы хәтерегездә шушы уемнар бүгенге Митхат Мәҗитович бар. Үткәндәге шул чордагы Митхат Мәҗитович бүгенгә менә бу якта булган принципларны, кагыйдәләрне кайсын күчерер идегез? Менә шушысы бүгенгә җитми дип яшьләр өчен. Sosyalizmde bulgan neler, görünüşler, kagıdeler, moral kodeksler, onlar barışı da ele küçülürge gerek. Митхат Мәҗитович, иҗатка да бик соң килгәнсез. Кичкенәдән шундый матурлыклар, туган телне яратып үсәгез дә, сез хаклы ялга чыккач кына ныклап җырлар иҗат итәргә тотынгансыз. Ни өчен? Çünkü benim vakit olmadı. Pensiya çıkınca ben постоянно командировкада. Benim 8 brigada var ya, 8 brigada. Her bir brigada 4-5 kişi. Şuşa brigadalarını ben как şahmatesini to bir rayonda, to ikinci rayonda, ben şöyle tepiyelittim alsam. Evvel brigadana neydi isimine, ona iş bilen de temin ettirek. Менә җыр туам дип, ул бит инде шундый халәткә китерә иҗатчыны. Ул сине юлда барасыңмы син? Нидер төзелештә краннар күтәрәсеңме? Ул сине көтеп тормый, каядыр китеп барган. Ул теге тибеп кергән, ишеккә тибеп кергән кеше кебек, күңел кебек менә шундый үзе ачтыра ишекләрне. Андый халәт булмадымы? Таңнарда уянган җырларыгызны күңелдә барлап, ничектер бөтенләй ябык булдымы элегрәк ишекләр иҗатка? Niye yabuk tügülüyor? Ne işin diyen benim başlaganım ne de radyoda tak duşlar var kakiler başlaganı ya. Teresinin üz gazete var ya. Şundan beni bastıra başlaganlar Rus dilinden eğitiminde tak. O bir şabıtmadı. Ben bana küngül ne bana şu komandirov kıneler samet o şöyle ne
yakınlarak göründü. Ләкин ничек кенә булмасын, үз вакытын көтеп иҗат торган, үз суккан сәгате килгән җырлар таралган. Ничек эшләнелә җырчылар белән? Ничек эшлисез? Ничек күңелдә? Менә мин сезнең хакта укыштырып сүзләрен иҗат иткән җырлар бар, көе белән бергә иҗат иткәннәр бар. Менә инде хәзер тирәнтен шул турыда Мидхәт абый. Иртән торасың бөтенләй бер бишләрдә Белактагы командировка, анда бригада тора, көтеп. Иртән бештә торасың, кичке 9-га барып керәсең, әлки заманда. Юллар, асфальтлар юк. Барса да кыршын таш, сән шукырлы-шакырлы җырлар. Менә Белактага барырга где-то 380 километр моннан. Менә шул анда нәрсә генә синең башыңа килмәй. Җырда, шигырьдә, минем күп ниләр, конечно, шул юлда сән югалдылар да инде. Менә койткач язам. Вакытында теркәп куймыйчы, теркәп куймагач, онытылып калганнар да булган. Но гомман алганда бар шундай ниләр булды. Момент Башкортстан кебек җырлар, шул ук ашкынма гомер. Ул минем моментально бер 5 минутта үтмәгән ниләр. Сүзе дә көйдә. Көйдә сән так. Көйн юк, Көйн кем язды? Радио көйләшен үзе язды. Үзе язды. Күңлем әле дәртле толкына, җырларга туган халкыма. Ашкыны гомер ялый чатына, алдатылачак җырлар халкыма. Ашкыны гомер тукташ якында, бергә яшәгән дуслар хакына. Ашкыны гомер зая үтмәсен, иманыр безне ташлап китмәсен, иманыр безне ташлап китмәсен. Мидхәт абый, җырлар бит менә нидер күрәсең, күңелгә якын булып ярала, яки ниндидер хисләр, уйлар күңелдән йөгерә. Менә Миләш дигән минем беләм ниндидер бер матур шигырь юлларыгыз, җыр юллары бар. Ул ничек туды икән? Ул бакчада менә ашаганда прям террас төбендә Миләш. Коя карама шул Миләш, шуңа күрә шулай күңелгә яткандыр инде. Ишеттерик әле шуны телевизор караучыларыбызга. Тәрәзә төбендә Миләш, кояш нурын сипкән йөзенә, шул Миләшкә сырым сөйләп, җан җылысы табам үземә. Миләш, Миләш, әйтеп сөйләш, тәлгәшләрен синең кем койган, матур синең кемнәр койган, jan сөйгәнен күреп кем тойган. Миләш, Миләш, минем көндәш, син яз сайын чәчкә атасың, синдәй чәчкә мин ата алмыйм, төзәтәлмим, яшьлек атасын. Тәрәзә төбендә Миләш, кояш нурын сипкән йөзенә, шул Миләшкә сырым сөйләп, җан җылысы табам үземә. Тәрәзә төбендә Миләш, яфраклары көзен коела, яфрак кына коелмый шул, гомер биткән кебек тоела. Кайда йөрсәм дә, ниләр күрсәм дә, тик сиңа иркәм, һәр вакыт сиңа. Ашкына йөрәгем, ашкына, ашкына йөрәгем, ашкына күңелем, һич белми ул алда нинди көн күререн. Ашкына йөрәгем, ашкына күңелем, һич белми ул алда нинди көн күререн.
И матур күренеш. Мидхәт абый, шундый матур юллар бар. Төзәтелмим яшьлек хатасын. Хаталар булдымы? Яшьлектәнме? Соңракмы? Хаталарым булган икән дип уйлаган көннәр, сәгатьләр бармы? Әллә бер дә булмадым. Ну, гомумән, минем... Әллә гел дөрес кенә Мидхәт булып шушы яшькә. Минем күп вакыт исраф ителде. Мен шахмат белән бетенде, так. Шуннан, аны домино и шундай неләр. Булары бит инде хата дип әйтеп булмый, Мидхәт абый. Ну, Хата дигәненә керә торган адымнар булмадымы, эшләнмәдеме? Хата дип әйтерлек. Андай неләр булмады, так. Күңелнең сагышланып алган гына чагы инде бу җирдә. Шулай бит Миләшкә карап. Ну, Аллага шөкер, төп неләрдә, төп неләр, кешенең яшәр өчен төп неләр, юлларда мен хата җибәрмәдем. Менә шушы сүзләр җирдә гына күңелнең моңланып алган чагында гына, димәк, уң булса да соң булсын дигән соңгы чыгарылыш басмаларыгыз. Аңа кадәр дә чыккан матур язмаларда сакланган, Шәрык юлдаш радиоларында, Татарстан радиоларында, телевидениедә һәр даим җырларыгыз яңгырап тора. Менә бу соң булса да уң булсын хакында берникадәр әйтеп үтсәгез иде. Минем тормыш төзелеше, ну, бу язмыш дигәсәк тә була инде. Язмышның төзелеше шулай бара. Мин пенсия тиклем официаль рәсми рәвештә шөгыльләнмәдем. Минем мөмкинчелек юк дияргә була. Әлбәттә, монда әйтергә була. Әнә мин тырышмамын. Не бирелгәнмен нигә. Но монда уже минем әзрәк ялкаулык бардыр инде, ялкаулык сизелә так. Менә шушы Миләштә әйткән кебек, Миләш җигәрендә әйткән кебек, хаталар, яшьлек хаталары менә шулдыр инде. Булай гомман алганда, анда кеше бит инде берничә хатын алыштыра. Шәхси тормышта алыштыра, хатын алыштыра. Но бар үзенең максатына ирешә алмый, бәхет таба алмый. Бергәләнеп гомер үтә. Гомере үтә бергәләнеп. Ну, алай андай миңа кирәкми. Үзегезнең язмышыгызның, үзегезнең тормышыгызның режиссеры булдым дип үзегез хакында әйтә аласызмы? Әллә инде кемнеңдер катгый рәвештә кемнәрдер аркасындамы юллар икенче төрле юллардан кителгәнме? Вакытында туры үзең өчен генә салынган юл булмады, бәлки кемнәрдер гаибе белән генә түгел, кемнеңдер сиңа булган карашы аркасындамы дип әйтә аласызмы? Мен үзегезгә хуҗа булып яшәп үткән гомерме? Ну, әйтәләм шуны, соңгы вакытта, рәхмәт иптәшемә, ул миңа кысылмый, мин аңа кысылмыйм. Тыңламыймы шигырьләрне, язылгач та җырларны? Ну, тыңлый, аның белән Мактау, тәнкыйть бармы мактау? Бар. Ансыз булмый. Шулай булгач та ничек кысылмый гына яшәп була, шулай бит. Бер 45 яшькә тиклем мен кешесе булып яшәмәдем. Бик холыкны ия. Туры әйткән туганына ярамаган дигән Менә әгәр минемчә түгел икән, фикер зәйлен яздым да ыргыттым. Сезгә кагыла. Шуңа күрә нәрсә әйтәм, нәрсә телим. Шулай булса да сценарий мин язам. Менә иң мөһиме, менә бу режиссермын мин үз язмышыма дигән сүз. Игеүеңдә зәңгәр көймә, ел кирмәтегә куяныңа, куяныңа үҙең керәм, халҡың гел урынына, куяныңа үҙең керәм, халҡың гел урынына. Көймә, зәңгәр көймә, бер көймә ике көймә. Сез битараф түгел бүген телгә, җырга, эстрадага, бүгенге халыкка, дингә, чөнки сез үзегезнең авылыгызда мәчет тергезгәндә кеше, монсында әйтми мөмкин түгел. Шуңа күрә менә бүген нәрсәләр кыра җанны, иҗат кешесе буларак та.
тил, халык бик куркыныч хәлдә. Куркыныч хәлдә. Ни өчен дигәндә, моны интернет, компьютеризация, технология... Димәк, безнең татар теленә генә кагылышлы түгел, гомумән аз санлы халыкларыбыз телләре, аларның мәдәнияте. Ничек кенә булмасын, татар тел темасы минем һәрбер җырда чагылыш таба. Шуңа күрә мин әле иң курыкканым шул, что минем арттан кара җир калмасын дип теләк. Мидхәт Мәҗитович, милли аваз дигән ниндидер юнәлеш, ниндидер программа булдыру өстендә бик борчылып йөргәнегезне ишеттем. Тормышны карый, сәхнәләрдә була, так. Мин килдем шундый фикергә, әзрәк үзгәреш кертергә. Чөнки сәхнә әле шөпәтер кешли. Җырны язалар да ергәтәләр, язалар да ергәтәләр. Бу нинди җыр булар? Акча юкка чыгаралар акчаны. Шуңа күрә бар битендә безнең бөек шагыйрьләребез, композиторларыбыз, бөек җырчыларыбыз. Алар онтылып баралар. Менә аларны тергә халык күңелендә калдырыр өчен, истәтер өчен менә шу максат белән шу юнәлештә мин сәхнәләштереп, яңгыратып, җырларны җырчылардан җырлатып, халыкка якынайтырга исәп бара. Шунда кыстырырга балаларны, шунда кыстырырга омтылган менә скрипка бөтенләй юк бөтен сәхнәдә. Шундай уен коралларын итеп яңа кертергә, сулыш кертергә дигән. Мидхәт Мәҗитович, инде дә сез Өмет гәзитләрендә дә, башка матбугат битләрендә дә һәр даим әле һаман мәкаләләр язасыз, туплыйсыз һәм бу җаныгызны борчыган мәсьәләләрне яктырту инде күңелегездә урын алып тора, булары да яхшы. Менә бар авторлык җәмгыяте, анда да торасыздыр дип уйлыйм. Алар белән ничек бәйләнеш, ничек эш бара? Алданулар юкмы? Артистлар дөрес иттереп рапортлар бирәләрме? Сезгә килемнәре аз булса да бармы? Ничегрәк бик күп иҗатчыларны менә бу якта борчый. Неде торам мен где-то bir 10 ел торамдыр инде шул неде. Союзда берләшмәдә иҗатчылар. Бар бит шундый кешеләр бит, коронага яшәгән кешеләр, коры пенсия 7-8 меңгә. Шуңа күрә монда алар дөрес борчылар. Зарланмыйсыз инде. Хаклы ялда булып, ашарма киярме, шәрмә бар ди Мидхәт агай. Шулай да мин зарланмыйм. Ләкин минем иптәшләр, алар зарланырга тиешләр, ни өчен дигәндә, пенсия, ул пенсиягә яшәп булмый. Аны күтәрергә тиеш хөкүмәт. Менә телевизорның теге ягында гадигәнә телевизор караучыларыбыз бик дөрес дип утыралар. Инде көтеп калыйк. Ил хуҗаларыбыз яхшы якка үзгәрешләр кертми булдырмаслардыр. Безнең хаклы ялда булган иҗатчыларга гына кагылмый, хаклы ялда булган барча ветераннарыбыз, хаклы ялда булган кайчандыр иле өчен, җире өчен тир түккәннәрне бик борчый торган мәсьәләләрнең берсе. Инде Мидхәт абый биредә булганда, инде теге аңа чынлап та җитә, ул барып әле зарланып, у кадәрлек теге миңа җитә дип тора, шунысы да күңелле булганда, мин аңа инде кызыклырак та сораулар бирәсем килә. Мидхәт абый, әле мин ялкаумын дип кычкыртып, зур
Шудан куптарып әйтсәгез дә, Иглин якларында матур итеп бакчада тотасыз. Анда нишли икән Мидхәт абый? Ну, анда мен хәзер ну, анда төзелгән уже, суы бар, коесы казыдым. Анда урманнарын утырттым, агачларын корогом белән әйләндереп алдым. Миләшләр бар, Миләшләр бар. җырлар яздырырга. Төрле миләшләр баршада бар, Аллаһка шөкер. Алмалар үсә. Үз кулларыгыз белән утырткан агачлар. Хәлил апага ничек ярдәм итәсез бакчада? Кем карабрак тора, кем казына? Халлапа хәзер мине бик якын китермәй так, ни өчен дигәндә, мен анда хәзер как кунак кына сәме. Үзенең шешкәләре. Мидхәт абый, елмаю йөгертеп куйдыгыз бит әле йөзгә. Хәзер бик якын китерби дип, хәзер инде якын китерде, китермәде, шул колак ишетеп, күз күреп, бер-береңне ерактан, бик еракка озатмыйча якынрак, менә шул иң матур якынлыктыр инде. Теге якын китерми дигән искә төште. Кыз чагында, озатып йөргәндә, яшьлектә, әле сиңа бөтенләй синеке булып бетмәгән вакытта актуаль булгандыр. Ә хәзер инде бик якын килмәсәң дә, бик ераклашмасак иде. Күңел белән дип яши торган заман шулай бит. Анда ни Якын китерми эшләргә. Эшләргә. Күңел белән без Аллаһка шөкер. Мидхәт абый җыр яза, Хәлил апа якын китермичә генә күбрәк үз эшлибез. Шешкәләр. Нинди чәчәкләр үсә бакчагызда? Шешкәләрне ярата. Нинди гөлләр үстерәсез? Бүтән гөлләр. Бүтән төрле гөлләрдә. Бүтән гөлләр. Хәлил апага рәхмәт әйтик әле, менә безне тыңлап утыра ул әле. Афарин. Гөлләр үстергән бакчаларда тагын әллә күпме матур җырлар тусын. Мидхәт абый, менә әйттегез, ялкаулык бар миндә азрак дип, шуңа начар сыйфатларыгыз әллә ни барлый торган күп түгелдер. Үзегездә барыбер егетләрски, җегетләрчә, менә бу якларым дип берничә сыйфатны әйтегез әле, яхшы ягыгызны сезне чын-чынында Мидхәт Мәҗитович иттереп шәхес биеклегенә алып килгәне. Ну, мен үзем тегендә бик әйтәлмим, менә аны кем минем белән аралаша, шулар әйтәләр. Ну, яшем кешегә зыян китермәскә. Кылган эштән минем кеше зыян күрмәсен дип. Тормыш девизы бармы? Тормыш девизы. Тормыш девизы ни? İyilikli bulu, izgilikli bulu. Şundan ne halk kişide ne o kişi bilen kişi oralaşu, birbirine şen konudan oralaşıp şu neler, şu sıfatlarını yaratan. Менә элекке вакыттагы Мидхәт абый, менә бүгенге кайсы яклар үзгәрде? Җир белән күк арасы. Ne Bana uçraşasın, sen birine ete, tak, söyley. Уже sen orta, ikinci sene. Bana söyleşasın, Вәгъдәләшәсең. şu uçraşırgan bitirge. Раз sen ikinci sene tabi. Бәлки хәтер азрак китеп барганнар шулайрактыр. Түгелме? Кешесенә карап. Юк, монда. Яшьлектә соң алай булмадымы? Яшьлектә биргән вәгъдәләр үтәлде, әйткән сүзендә торылды, дусларның шулаймы? Шулай. Гомумән дусларыгыз күпме? Ничек дип. Бармы бу яшьтә? Кирәкме? Шын дуслар, олар бик аз. И шулай булырга тиеште. Ни өчен дигәндә, һәрбер кешегә ne canını açıp salırga dürüst bilmeyi. Bir yigitler tıva yirge hiç zorlanmay ağır yağmıştan hinde ulan şul tukundan lezzet tapkas gayet duruşta aşkına min baran yanına hinnilen gümürlük ilahi türegim ulam dip aşkınıp balam dip talpınıp dibeller her ata esenin yüregi ulam dip aşkınıp balam dip talpınıp dibeller
Олы яшьтә олы кешенең үзенең графигы бар. Сәгатьләр белән иртән торды бит Хатабый. Нидән башлый көнне? Кичкырын мен әйтәм, тағайынлап қоям. Менде неләрне кеше ни өчен дигәндә, әгәр дә кешене иртән торып тота алмасам, уже көннең икенче яртысында аны эшләп булмый. Ярты көн сарыф ителә юкка. Киткә, уже ул кеше чыгып китә үзенә белән сам. И мәсьәлә шул кия кала. Шуңа күрә мен иртән торам. И не хәзер алама гадәткә кердем. Сәгать 3-тә торам. Сәгать и bir 5-6-га тиклем әзрәк Язышып. эшләрне, шишелмә мәсьәләләрне язышып та. Менә ул бик яхшы сыйфат. Менә бая әйтә алмадыгыз яхшы сыйфатларымның кайсын әйтер. Менә хәзер шул җирдә минем яхшы сыйфатым дип гырланып әйтә аласыз. Баш чиста чакта, йоклап алганнан соң бергә кадәр, таң вакытына, таң тулганда туган җырларыгызда, шигырьләрегездә, менә шул вакытта мәкаләләрегездә шунда тупланадыр. Олай бик дип мактану дип мен саным шуңа күрә Мен мактауны яратасызмы, тәнкыйтьне менгәрәк? Кеше килешә, килештән мен тәнкыйтьне нитәм, кабул итәм, так. Кемдер миңа юк, конечно. Хаклымы, хаксызмы әйтсә? Нахак ниләр. Шулай да уйланып каласызмы, кемдер тәнкыйть әйтсә, тукта, әле Мидхәт. Юкка гына әйтелмәде, буга уйланып тора әле, килешмәсенме? Уйланасың, әлбәттә, һәр бер сүз әйтсәм уйландыран әйтсәм. Дошман дигән бер аламагына дип әйтик сүз бар. Инде минем әйтәсем шундый матур зур шәхес белән очрашканда, шундый ветераныбыз дип әйтик, тормышта шуны үткән матур еллар үткән Мидхәт абыйга барыбер булмый тормый. Тормышның бер тискәре ягы менә булдымы дошманнар. Дошманнар дигәне сиңа начар йогынты ясаганы, синең турында начар уйлар, начар сүзләр ишеттергәне, борчыган кешеләр бар. Бар, булды, әле дә бар. Әле дә бар. Бар. Как, ансыз булмый. Ансыз дөнья кызык түгел. Мидхәт абый, нинди максатлар тормышка ирешелми калды? Әле вакыт бар, әле шуңа күрә ишеттерик әле Аллаһ Тәгалә ишетеп, бәлки әле шул вакыт аралыгында җыештырып була бит, булыштырып дип уйларга. Мен Аллаһка шөкер, минем артык неләр юк. Максатлар. Баксаң бик максатчан кешегә шагансыз. Күбесе сорауларымның күбесе уже шишелгәннәр алар. Менә. Шуңа күрә мен артык үземә не куймыйм. Куеп аны җиргә ашырырга максатларының так. Шуңа күрә Менә яшьлектәге хыяллар тормышка аштымы? Ул вакытта бик авыр иде бит хыялларга каршы барырга. Аллаһка шөкер. Менә мен фикерне башлаган не дип, менә бездә авылда бәләкәй чакта избәшитәлме дигән ни бар иде. Кызыл пишмак шунда киләләр журнал, крестьянка журналы. Шунда төрле яңалыклар, техника, краннар, автобуслар, трамвайлар. Менә шушы нигә карыйбыз, карыйдырында бу хыялга ашмас кебек тоела. Хәзер мен буларны барсында үз кулым белән. Без аны бер кадәр хәтта сезнең белән бүген яктыртып та үттек. Вот шуңа күрә әле мен шунда нигә җиттем. Аларны ич үтеп, менә даже китаплар, җырлар яза башлагач инде, уже сәм бөтен хыяллар эшкә ашкан дип әйтергә. Яшьләр арасында дуслар күпме бармы? Яшьләр белән уртак тел тиз табыламы? Яшьләр булай. Менә бит иҗатта да кагылмый мөмкин түгел. Менә яшьләр минем иҗатны яраталар. Ни өчен дигәндә,
как-то onda bir жылылык, что ли, бар, неде, ижаттар, шуна көрә, несен, кабыл ителәр. Шимдесен бит зәйтүн гөлләр, тамчылар тамсайды. Тамчыларга кушылып гел, йөрәкләр янсайды. Эй җаный, тамчылар тамсайды. Синдә дә миңа карата сөю янсайды. Эй җаный, тамчылар тамсайды. Синдә дә миңа карата сөю янсайды. Гәүдә төзелешендә сан бик матур сакланган спорт, хәзер инде акрын гына булса да ниндидер күнегүләр эшләнәме, азрак ашалама, берәр төрле тәртибе бармы, диета дигән әйбер бармы, Мидхәт абый ничек азык ризыкларын ничек тукланып алып бара икән? Менә ошанда мен тырышам, җиңел ашарга, кортагаш битендә та. Шуны сирәк ашарга. Шуннан бер ашны ике мәртәбә кабатламаска бер ашаганда. Менә иртән ашадың икән, аны төш вакытында мен ашарга тырышмыйм. Менә шуннан соң тагын нәрсә? Җиңел ашарга әйткәнмендер инде. Әйе. Менә шундый кагыйдәләрне Хәлил апа да тәмле пешерә торганда. Мен аңа карап, мен нитәмәсәм. Боткалармы иртән? Бар инде бар, анса боткасы эш булмый инде сәмәдә. Ә нинди ризыкны өстенлек, нинди ризыкны бик яңа ашый Мидхәт абый? Аш инде, аш бутка. Токмашлы. Токмаш әйтсәм. Татар ашы. Шуннан яшел чәбет инде, кыяр, помидор әйтсәм, кирәк бит инде. Ә менә хәрәкәт итү өчен нинди күнегүләр, нәрсә атлыйсызмы, йөрисезме? Минем хәллә кәләш нигә йөри спортзалга, так. Мин теге сүзне әйтәбез инде, мин ялкаурак дия торганда әйтәсе килә микән Мидхәт абый? Шулай да. Мин ялкаурак, мин өйдә шунда бергаланам инде. Телевизор алдында. Туган телне карый. Юк, телевизор алдында, Юкмы? балконда. Балконда бергалану, әйе, махсус күнегүләр ясап. Бергалану дип атала иде. Яхшы. Анда теләсәң инде нәрсә, җәсе красың, җәнтәсең, җәиләсең, шунда инде. Мидхәт абый, менә матур гына сөйләшкәннәр арасында әлбәттә әйтеп үтәсе килә, шундый җырларыгыз бар, халык таныган исемегез бар, билгелелек бар Татарстанда да, Башкортстанда да. Бу яшьтә Мидхәт абый бик зур бәхет, бик зур бөеклек. Сез аны үзегез булдыргансыз. Тапшыруның ахырында нинди җылы теләкләр кыйм микән бу якты күңелгә дип уйланып утырамын. Яшәү гүзәл, матур бара тормыш буйлап, Мидхәт Маҗитович. Әгәр дә шунда бал кыртлары җыры булмаса, сандугачлар таңда кунмаса, күңел салкын шык суларын эчмәсә, җанга иртән җылы кояш нуры төшмәсә, тормыш булмас иде, иҗат гөрләп тормас иде. Менә шулай теге зиңгер заманындагы машиналар кебек шигә тегә белгән теге машинасы кебек күңелегез халык күңелен шигә теге матурлый яңадан җырлар белән биекләргә алып барсын. Амин. Күбрәк матур көннәр, янәшегездә күбрәк яхшы кешеләр, күбрәк инде табигатьнең гүзәллеген күрә, тоя безгә тагын да җылы җырлар иҗат итәргә, сезгә сәламәтлек теләргә генә кала. Рәхмәт сезгә тапшыруыбызга теләп катнашып безне зурлаган өчен. Хөрмәтле туганнар, шул тапшырудан соң кояш чыга йөрәгемдә. Һич тормыштан туймас була теләгемдә.
дип утырасыз икән әлеге минутларда. Демәк, үткәргән вакытыбыз сезнең белән бушка сарыф ителмәгән. Күзгә күз карашып, тапшыруның чираттагы чыгарылышларында очрашканга кадәр.